Эйсенмісіз эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алгатыба кайбер темалар турында. Кыш китерге ашыкмый, Ярчалда күп фатирлы йортларның түбәләрен һәм юлларны чистарту буенча эшләр дәвам итә. Сыйфатлы һәм арзан бәядән Ярчалда язгы ярминкәләр дәвам итә. Коронавирусы шигенми вазгыят киринки калам. Ярчалыга килгәндә урчылар күрсәткече республиканыкыннан түбәнрәк тора. Роспотребнадзор хезмәте шәһәр предприятиеләрендә COVID-19-га каршы чараларны үтәүне контрольдә тотудан туктамый. Теманы хәбәрчебез дәвам итә. Пандемия башланганнан бирле Ярчалыда коронавирус белән авыруның 15845 очрагы теркәлгән. Бу чорда 5000нән артык кеше сәламәтләнгән. Хәзерге вакытта шәһәрдә бер провизор госпиталь, яшлы авырлар хастаханәсе эшли. Сәламәтлек саклау идарәсе җитәкчесе Александр Николаев сүзләренә караганда, кабул итү бүлмәсенә мөрәҗәгать итүләр дәрәҗәсе тотрыклы булып кала. Шәһәрдә шулай ук өлкәннәрне һәм балаларны вакцинацияләү һәм ревакцинацияләү дәвам итә. Всего в город поступило 301 458 вакцин. Первым компонентом провакцинировано 290 312 человек, вторым компонентом 225 540 человек. Вакцинация организована во всех поликлиниках города и в торговом центре. Также продолжается работа выездных мобильных бригад, в большинстве случаев для ревакцинации на предприятиях и организациях города. Узган атна белән чагыштырганда коронавирус йоктыру буенча лаборатор расланган очраклар саны 2 тапкырга диярлек кимегән. Шуңа да карамасан, белгечләр барлык куркынычсызлык чараларын үтәү буенча эшләрне тикшерүне дәвам итәләр. Мы продолжаем работу по выездные плановые проверки. Вы сами понимаете, что после 336 постановления правительства Российской Федерации они имеют суженный сегмент. Было проведено за неделю 19 плановых выездных проверок. Противоэпидемические мероприятия в основном соблюдаются. Исегезгә төшерәбез, нинди дә булса таләпләрне бозу очраклары теркәлгән очракта вазифаи затларга штрафлар салына. Шәһәрдә җәмәгать урыннарында шул исәптән транспортта мәҗбүри битлек режимы сакланыла. Лилия Гатина, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Теманы дәвам итеп, Татарстанда соңгы тәүлектә COVID-19 коронавирус инфекциясе йоктыруның 279 яңа очрагы ачыкланган, шуларның 51-е 18 яшькә кадәр булган балалар. Татарстан Республикасы Сәламәтлек саклау министрлыгына хәбәр итүләренчә, 50 кеше хастаханәгә салынган. Иң күп авыручылар Казанда 89 кеше һәм Ярчаллыда 24 кеше. Шулай итеп, 28 мартка Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 136 428 очрагы билгеләнгән. Аларның 125 922 терелгән, 130 узган тәүлектә. Кыш китерге ашыкмый, ял көннәрендә күпләп явым-төшемнәрдән соң Ярчаллыда күп фатирлы йортларның түбәләрен һәм юлларны чистарту буенча эш дәвам итә. Шулай ук шәһәр мэры Наил Мәгъдиев коммуналь хезмәтләрне куркынычсызлык чараларын үтәргә чакырды. Тулырак киләсе материалда. Бу кыш бөтен кешегә шул исәптән тракчыларга да бик озакка истә калачак. Кышкы чорда 65 меңнән артык рейс башкарылган һәм 800 мең кубометрга якын кар чыгарылган. Ял көннәрендә күпләп явым-төшемнәрдән соң автомобиль юллары предприятиеләре хезмәткәрләре янә тәүлек буе эш режимына күчтеләр. Также работаем вместе с управляющими компаниями, очищаем от снега дворовые территории, очистили ливневые колодца. Работу также продолжаем. Для того, чтобы не допустить подтопления. Дополнительно проверили за прошедшую неделю наши насосные станции, работают в штатном режиме, воду откачивают, сбой не допущено. Түбәләрне кардан чистартканда куркынычсызлык техникасын төгәл үтәргә кирәк дип билгеләде шәһәр мэры Наил Мәгъдиев. Чалда гадәттән тыш хәл булган инде. Идарәче компаниянең сантехника биеклектән егылып төшә. Әлеге 61 яшьлек ир-ат умыртка баганасын сындыра. Моннан тыш ял көннәрендә Биектау районында шәхси йорт түбәсеннән кар йорт хуҗасы өстенә төшә һәм ул үлә. У нас 131 детский сад, 80 школ. Десятки учреждений спорта, культуры, образования, здравоохранения. Там, где массово передвигаются люди, дети, тоже внимательным образом посмотрите. Есть работники, которые занимаются сегодня очисткой снега и наледи. Кешеләр генә түгел, автомобильләрдә зыян күрә ала. Шуңа күрә страховка, тиешле экипировка һәм кертәләрне истә тотарга кирәк дип ассызыклады Наил Мәгъдиев. Лилия Гатина, Кирилл Хабзей, яңалыклар.
1 apreldan şolarning sotsial pensiyalari orttirilacak. 2022 yılda sotsial pensiyalarini indeksatsiyalау 7,7% darajasida planlashtirilgan edi. Bu 2021 yıl için pensionerning yaşau minimumu ko'lamining 2020 yıl için şoluq zo'rliqqa chog'ishtirmasi. 2021 yılda prezident tarafından qabul etilgan yaşau minimumini ham emniyet pensiyalarini indeksatsiyalау turundagi qarorni hisobga olib 2020 yılning aprelinden sotsial pensiyalar şulay uq 8,6%ga indeksatsiyalana. Yorşoğlu'da aprel oy indeksatsiyasi sotsial pensiyalar ham davlat pensiya ta'minoti bo'yicha pensiyalar oluvchi 9900 ga yaqin kishini qo'llashlayacak. Yorşoğlu'da bütün respublikadagi kibik yozgi yarminkalar davom etadi. Fermerlar, agrariyalar ham ishmakarlar produksiyasi sotuv uchun Tataristonning barliq pishmoqlaridan kelalar. Buning uchun shaharda ipodrom ham tuzuvchilar stadioni yonida 2 nuqta ishli. Nindi tovarlarga ehtiyoj ko'proq bo'luvi to'g'rida xizmatdoshim сөйләячәк. Qo'y bir sotib oluvchilar yarminkaga ertangi soat 5 da kelgan 3 soat ichida shollar 1,5 tonna shikar qumi sotib oldilar. Shul vaqtda sotuvchilarning shikar qumin bir qo'lga 3 dan 5 kilogramga qadargina beru qoidalari amalda bo'lgan. Сахар продали сначала, в очереди стояли люди. По 2, по 3 раза. Один и тот же человек по 3 раза в очередь вставали. Гречку продали, ну яйцо и соль. Şekerning kilogramini 60 so'mdan sotdilar. Sotuvchilarning so'zlariga qaraganda qitliq yo'q, tatli rizq har kimga yetashak. O'zgan yilga quruliqli jey bulga qaramasdan 170 ming tonna produksiya yetishtirilgan zapaslar yetarlik. Kibetlerge yok edip, manda ilke kelgen edik. Şeker bireler, şekerge turabız. Көп болсам да жетмейді ол міне жайға қазір алып жайға керек барып аларға керек. Алла берсін. Ishmakarlar yarminkalardan qanag'at. Birinchi vaqtda g'ana makaron, ekmek, kumash ham konditer aybirlari yetishtiruvchilarda qiyinliklar bo'lgan. Дефицит безнең сырье буенча гына булып алды. Песокларга бәяләр күтәрелде. Сырьедан анарсы маргаринга бәя 2 тапкыр күтәрелде һәм сыек майга бик бәя күтәрелде сырьедан. Үзебез бәяләрне, үзебезнең продукциягә без әле күтәрмәдек. Itga da sırov zo'r. O'rtacha olganda onun kilogramı 430 so'mdan 480 so'mga qadar edi. Bu o'zgan yil bilan chog'ishtirganda 100 so'mga ko'proq. İtlerimiz Allah'a şükür bek yaxşı var. Mana bugün 3 tuş alıp kelgan edik. Bitti. Mana şu şurana qoldi isteli bizde. Hali yüzlab ügü suyasımız var. Yarminkalar oy yarım davomida otna so'yin o'tkazilishi ham oyga qadar davom etashak. Sotarga tovarlar hali ko'p dilar fermerlar. Bir kimda birdan oziq tilisiz ketmayashak. Liliya Gatsina, Ilmira Gaynadinova, Kirill Xabzey, Yangiliklar. Bu sizga eshittirasiz so'nggi ma'lumotimiz edi. Meni Liliya Gatsina sizning bilan sog' bo'lasham, emin bo'lasiz. Не для тебя, любовь. 27 апреля. ДК КамАЗ. Инна Вальтер. Любимые хиты и новые песни. С 30 марта по 2 апреля приглашаем на выставки «Леспром», «Деревообработка», «Мебель-2022», ВЦ «Экспокама».